Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында республикада яшәүче барлык милләтләр мәнфәгатьләре кайгыртыла. Менделеев районына сәфәр вакытында моңа вице-премьер Уасыл Шайхразиев җитәкчелегендәге эшче төркемдә инанды. Гореф-гадәтләрне, традицияләрне саклау, үстерү белән кызыксындылар. Муниципалитет вәкилләре Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов тарафыннан куелган бурычларны бергәләп хәл итү турында фикер алышты. Менделеев районы күп милләтле. Берничә гасыр дәвамында биредә татарлар, удмуртлар, марилар, руслар дус булып үзара аңлашып яши. Һәр милләтнең теле, гореф-гадәтләре үз йөзе буыннардан буыннара күчеп саклана. Яңа Бирде авылында удмурт мәдәниятына кадер хөрмәт зур. Борынгы җырлар, халык авыз иҗаты үрнәкләре, гореф-гадәтләр саклана. Ә күрше Илнәт авылына 16 гасырда ук мари халкы ата-бабалары килеп урнашкан. Авыл җирлегенең бай тарихы бар. Ул беренче мари шагыйре Микайның туган җире. Җирле мәктәп аның исеме белән аталган. Вице-премьер Уасыл Шайхразиев уку йортында мари телендәге дәреслекләрнең искергән булуын билгеләп үтте. Мәктәпләрне туган телдә китаплар, дәреслекләр белән тәэмин итү мөһим. Моның өчен милли республикалар белән бергәләп эшләргә кирәк. Җаваплылык Мәгариф һәм фән министрлыгына төшә. Если национальная республика этот вопрос не может решать, они не должны страдать. Значит, мы должны взять бюджет и сами изготавливать. Да, мы так и делаем. Так не делаем же. Не хватает просто пока. Ну, надо, чтобы Каждый год закупаем, да. Семяковларның күп балалы гаиләсе чынлап та мари халкының традицияләрен дәвам итү мөмкинлегенә ия булу белән горурлана. Әниләре Татьяна Николаевна хезмәт эшчәнлеген авыл китапханәчесе буларак башлый. Фольклор ансамбленә йөри, район республика конкурсларында җиңеп чыга. Семяковлар гаиләсенең активлыгы аңлашыла да, тарихи ватаннан еракта яшәгәндә милли традицияләрне, мәдәниятне төнне саклап калу зарур. Стараемся сохранить свои традиции наши, которые передаются к нам из поколения в поколение. Я, когда маленькая была, видела, наблюдала за этим. Бабушка чем занималась, мама, и я тоже старалась так же. Традицияләрне саклап яшь буынга җиткерү юнәлешләре турында түгәрәк өстәл янында ачыктан-ачык сөйләштеләр. Менделеев, Алабуга, Әгерҗе, Мамадыш районнары башкарма комитетлары вәкилләре мәктәпләрдә, мәдәният учреждениеләрендә туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елындагы акцияләр, чараларның үзенчәлекләренә тукталды. Вице-премьерның районнар вәкилләренә сораулары да күп булды. Төрле милләт балаларына үз туган телләрен җитәкләп өйрәнү өчен мөмкинлекләр булдырырга, Идел буе республикалары белән турыдан-туры ураштырып, яңа дәреслекләр, методик кулланмалар кайтарырга кирәк. Мәдәният, Мәгариф министрлыкларына, Татарстан халыклары ассамблеясе вәкилләренә йөкләмәләр бирелде. Киләчәкне исәптә тотып, барлык милләт вәкилләренә дә уңайлы шартлар тудырылырга тиеш. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Линар Хабибуллин, Артем Гоголев, Татарстан яңалыклары, Менделеев районы.